Герой исемен мәктәпкә федераль проекты секторында Көйргәле районында быел 6 мәктәпкә Советтар Союзы геройларының исеме бирелде. Хауымһыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы Көйргәле районы мәгариф бүлеге методисты Оксана Семенченко. Хауымһыгыз. Хауымһыгыз. Оксана Альбертовна, шулай итеп быел Көйргәле районының 6 мәктәбе ул геройлар исемен йөртергә лаек дип баһаланды. Нинди мәктәптәргә батырларның исеме бирелде? Безнең Көйргәле районы бөек язучылар, геройлар белән бик бай. Безнең районда бүгенге көндә 6 мәктәп герой исемен йөртә, Советтар Союз герое исемен йөртә. Уныһы инде Ермолай авылының беренче мәктәбе Советтар Союзы героеның Вениамин Георгиевич Недашевин исеме бирелде. Бахмут авылы мәктәбенә Советтар Союзы герое Анатолий Иванович Хохлов исеме бирелде. Ермолай авылының икенче мәктәбенә Советтар Союзы герое Салман Галиәхмәт улы Биктимеров исеме бирелде. Яхшимбәт авылы мәктәбенә Советтар Союзы герое Хәсән Назар улы Гайсин исеме бирелде. Бөгелсән авылы мәктәбе Советтар Союзы герое Марат Галлам улы Кужаков исемен йөртә. Абдул авылы мәктәбе Гафиятулла Шаһимардан улы Арысланов исемен. Бына ошо батырларның исемен йөрткән мәктәптәр исемлеге димәк әле асыкланды. Бугасы һезнең районда мәктәптәр батыр исемен йөрткәне бар инеме? Моңарсы безнең батыр исемен йөрткән мәктәптәр юк ине. Әмма билдәле шәхеснең исемен йөрткән мәктәптәр беләбез, билдәле. Баязит Бикбай исемендәге мәктәп бар тагыла. Яңа Таймас авылы Солтангариев Рәшит. Рәшит Солтангариев исемен йөрткән, язучыларның исемен йөрткән мәктәптәр. Хәзер шунда яwaplылык халынды икмәтелде тихәктә була, был 6 мәктәпкә улар батырларның исемен йөртә. Ниндәй уларның укыту, тәрбия эшендә план нисек үзгәрерме, нисек яраклаштырылыр? Унда безнең кадет класстары эшләй, Шаймуратов класстары һәм дә яшь армия класстары асылды. Балаларга патриот, тоғрылык, тәрбияләү дип уйлыйм инде. Һәрбер мәктәптә ул бындай батыр исеме йөртелә икән, уның турында ниндидер мәгълүмат белергә тиештәр һәм тап шул герой буенча балалар белгес булып сыгарга тиеш. Безнең һәрбер мәктәбебезнең мемориал тактаташтары эленеп тора. Һәр үзенең мөештәре, музейлары. Бұл материалдарда безгә геройларның тугандары, балалары, ордендарын, геройларның ордендарын, документтарын тапшырдылар. Демәк, уларның тугандары белән бәйләнеш булдырылган. Бәйләнеш булдырылды. Безнең, мәсәлән, Ермолаев авылының икенче мәктәбендә Биктимеров исемендәге героебызның улы бюст бүләк итте. Мәсәлән, без мәктәпкә инү менән уның угологы бар. Герой үзе каршы алып тора. Герой үзе безне каршы алып тора. Уның бюст басып тора инде шул. Үзенең ордендары, документтары вис тапшырылды балаларыннан. Башка мәктәптәрдә нисек? Башка мәктәптәрдә шулай ук тугандары менән бәйләнештә ордендарын, медальдарын вис безгә тапшырып биреп балалар танышалар димәк. Балалар танышалар. Каһарманлык тарихыннан танышалар. Шулай итеп 6 мәктәптә әлеге вакытта геройлар рухында тәрбияләйләр Көйргәле районында. Башка мәктәптәрдә тәрбия эше нисек оештырылган? Безнең үзебезнең районның менә мәсәлән Яңа Мораптал авылы мәктәбендә, Баязит Бикбай исемендәге мәктәбебездә агрокласс эшләй. Ул агрокласс безнең нисек әйтәбез, ПК имени Кирова хужалык белән бәйле. Улар инде шуның буенча төрле конкурсларда катнашып, хужалык ниндидер хужалык ярдәм итә. Улар хужалык ягыннан безгә төрле орлыктар балаларга үстерер өчен нисек әйтәм, лаборатория эшләре менән күреп, нисек ул үсә, тимәк, шулай
Икмәк кайда үсә дигән сорауга җавап эзләйләр димәк балалар. Шундай нидәр, җаваптар эзләйләр. Ә ничәнче классларда агрокласслар оештырылган? 5нче класстан алып 9нчы класс. 9нчы класска тиклем димәк максатлы рәвештә улар авыл хуҗалыгы белгечләренә был һөнәрләргә кызыксыну арттырыла димәк мәктәптә. Аерым ул мәктәбебездә безнең класс оештырылган шул агрокласс менән. Ну, шул хуҗалык безгә шул спонсор менән класска ремонт эшләп, шайтып оештырдылар. Буны һәр әйттегез махсус рәвештә язылгандырылган динегез, унан башка ла бит әлеге вакытта махсус хәрби операция башлангас, һәр мәктәптә, һәр класста тиерлек герой партаһы булдырылган. Был төшенсә Киргәдә мәктәпләренә әле мөгаен ят түгелдер. Безнең үз мәктәбебездә герой партаһы асылды дип әйтәйек, ултыра. Калган мәктәпләребез менән Алла бирһә эштә дәвам итербез дип уйлыйм. Калган мәктәпләребездә дә ул парталарда ултыртырбыз дип уйлыйм. Безнең менә Бөгелсән авылында герой партаһы, Яхшымбәт авылы мәктәбендә һәм Яңа Мараптал авылы мәктәбендә герой партаһы. Мөгаен да был мәктәптәр гуманитар ярдәм әзерләүдә лә катнашалар. Безнең укытучылар һәм ата-әсәләр бик әүдем катышып, беренче урында безнең менә шул гуманитар помощь дип әйтәйекме инде ибет. Йыюда дарудар һәм азык-түлек, киемдәр йыеп, безнең укучылар окоп шәмдәре эшләйләр, хаттар язабыз. Ул хаттарда ягерләр кадерләп, менә мәсәлән безнең солдатыбыз, әйтәйем районның солдаттары безгә yetkерәләр, зур рәхмәт, беренче урында балаларга зур рәхмәт yetkерәләр шул хаттары өчен. Улар әйтә, шул хаттарда укыһак ди, күңелгә рәхәт, йылы булып китә дип, шайтып мактап рәхмәтләрен безгә yetkерәләр. Мөгаен ялга кайтканда килеп тә китәләрдер мәктәпкә. Ялга кайтканда сакырабыз, киләләр. Һөйләшәбез. Класс сәгатьләрен үткәрәбез. Балалар менән улар инде теге нисек әйтәйем, живой күрешкәнгәме нисектер үзләренең теге геройлыгын әйтеп һөйләп, аңлатып, балаларга да үзләренә кызык бит инде. Янлы осрашуга безнең яугирлар менән. Беләбез, буны ошо гуманитар ярдәм әзерләүгә ул мәгариф системаһының бөтен һәрбер катламдары кушылган дип әйтә алабыз. Шул вакытта балалар баксалары ла. Улар да мөгаен балалар баксалары да безнең бер мәктәптә бер балалар баксалары да ситтә калмайдар. Вис әдерләп, коробкалар йыеп, необходимый әйберләр менән инде шул. Рәхмәт сезгә әңгәмәгезгә, уңышлар теләбез эшегезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Киргәдә районы мәктәпләрендә илһөярлек тәрбиәһе турында райондың мәгариф бүлеге методисты Оксана Семенченко һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.